барлык галәмнәрне, bütün дөньяны, bütün барлыкны юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән bütün барлыкны, мәхлукларны тәрбияләп торучы, шушы мәхлуклар арасында иң хөрмәтлесе итеп яратылган Адәм балаларын туктаусыз, иксез-чиксез ризыклар белән тәэмин итеп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөйекле Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Менә мөхтәрәм җәмәгать, без һәр вакытта әйтәбез, салаватларыбыз һәм сәламнәребез сөйекле Пәйгамбәребезгә ирешеп торса иде дип, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Сөйекле Пәйгамбәребезгә дип әйтәбез. Чөнки Пәйгамбәребезне ярату бу иманның галәмәте, иман галәмәте, ышану галәмәте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сахабалары аны күрмичә торган вакытта аларның йөзләре үзгәреп, йөзләре саргая торган булган. Пәйгамбәребез бер сахабасын әйтә: "Ни булды йөзеңә озак вакыт күрешмичә торганнан соң? Ни булды сиңа, чирләдеңме әллә?" дигәч, ягъни йөзе саргайган булган. Йөзе шундый авыру кешенеке кебек саргайган булган. Нәрсә булды сиңа, чирләдеңме әллә? Синнән айрылганнан бирле, сине күрмичә торганнан бирле мин шундый хәлгә калдым ди. Һәм әйтә: "Син җәннәтле булсаң ди, һәм мин дә җәннәтле була калсам ди, әлбәттә ди, синең урының ди җәннәтнең иң бөек урынында, ягъни Фирдәүс җәннәтендә. Һәм мин ди зәгыйф бәндә ди, әлбәттә бит мин синең белән була алмыйм ди, мин аны да уйлыйм ди, җәннәттә дә ди бергә буласыбыз, ягъни булуыбыз мөмкин микән? Минем урыным бит ди, җәннәткә керсәм дә бүтән җирдә булачак ди, сине күрмәскә мөмкинмен ди." Шуны уйлаган җәмәгать. Әле дөньяда вакытта айрылып торган вакытта йөзләре саргая һәм җәннәтне уйлый җәмәгать. Без уйлыйбызмы җәннәтне, юкмы? Менә кем белән булырбыз икән? Пәйгамбәребез белән булырбыз микән? Саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шушы вакытта җәмәгать Пәйгамбәребез аны шатландырып, анардан да зур, шатлыклы бүтән бер нәрсә дә булмый ул сахабәгә. Кыска гына әйттереп әйтә: "Әл-мар'у ма'a мен ахабба" ди. Адәм баласы ди, кеше ди, үзенең яратканы белән булыр ди. Пәйгамбәрне яраттың икән, ягъни яратам дип кыры тел белән әйтү түгел җәмәгать. Яратам дип теләсән инде мөселманнан сора, монда утыручы мөселманнардан сорасаң да, син Пәйгамбәрне яратасың, ул бит Мөхәммәдур Расулуллаһ дип әйтә бит инде, барыбер. Сен аны яратасыңмы дип, аның вижданы, аның намусы рөхсәт итмәячәк яратмыйм дип әйтергә. Ул әйтәчәк яратам дип. Ләкин җәмәгать, ул Пәйгамбәрне ярату нәрсә була? Аңа иярү. Шушы сахаба өчен иң шатлыклы хәбәр шул була: "Димәк, мин Пәйгамбәрне яратам, аның белән бергә булачакмын." Димәк, аны яраткан кешеләр аның белән бергә булыр өчен, аның әмерләренә итагать итеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткәннәрен үтәп, тыйганнарыннан тыйылып, менә җәмәгать мәхәббәтнең мисалы шул. Үрнәк. Алар шулай эшләгәннәр. Укыйбыз Коръәндә: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. Nisa surəsində. Əgər birəv Allahqa,
hem onun peygamberine buysunsa, onlar di peygamberler bilen bulurlar. Birinci, peygamberler bilen. Ve-siddiqine, siddiqlar, yani tuğrılıkta bulgan, tuğrı şuşu dinge tuğrılıklı bulgan kişiler, peygamberge tuğrılıklı bulgan kişiler. Ve-şuhade, şahitlar bilen, muçiniklar bilen. Soğuş kırında yatıp kalgan din için soğuşup. Allah dini için. Onlar bilen bulurlar. Ve-şuhade, hem ahir, ve-salihin, hem onlar izgiler bilen bulacaklar dey. Salih, izgiler bilen, pravetniklar bilen, salihlar bilen. Nindi kürkem ipteşler alardı Allah Teala ite. Ve hasuna uleyke rafika. İn birincisi kimlerdi? Minen nebiyyine, peygamberler bilen bulacaklardı. Hem peygamberimiz vakitinde da cemaat sallallahu aleyhi ve sellem şuşundi eybirler bula, şuşundi vakigalar. Süyüklü peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anarga hizmet etüçe bir malay bula. Yaşüsmir malay. Rabia isimli. Rabia ibn Ka'b degen malay. Bir vakitne kile de işigin qağa peygamberimiz çığa sallallahu aleyhi ve sellem. Onlara hizmet görsete. Taharet alırga buluşat tegesin, mınısını alıp gelip bire. Üzü fakir. Bir nesesi de yok. Hem bir vakitne peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan sıra bu malaydan. Sırayla minnendi, tileğini öğütimdi. Mine biz cemaat peygamberimiz mine yanımızda bulsa sallallahu aleyhi ve sellem hem min bizden sırasa birer bizden sıra min senin tileğini öğütim dese. Başımız kökke tiyer idi de nerse sırarga bilmesiydik. Şu malay eyte, Rabia eyte, toktale ey Allah ilçisi uylimeli dey. Uylimeli dey. Göresizmen indi zirek. Hem o bir vakitine kile deyte, ey Allah ilçisi uyladım dey. Nerse sırar deyip uylibіз? Nerse sırar? Bu malay. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deyte, ey Allah ilçisi dey. Es'eluke murafaqateke fil cenneh. Cennette senin bilen birge ipteş bulunu tilim dey. Cennette senin bilen birge ipteş bulunu tilim dey. Birer yaxşı diye sıramagan, bir yaxşı iyi sıramagan, akça sıramagan, bir nese sıramagan. Min de köp oylap beredim dey. Dünyadağı dey eybirlerini sırasam, dünya bitecek ekenligin bilem dey. Dünya özü de bite, malın da bite, bir nesesi de kalmay. Emine cennet, ahiret ol mengilik, senin bilen birge cennette bulunu tilim dey. Hem peygamberimiz isi kite, bu senin üzünün fikrin mi? Elle sina birersi şuşulay eytirge iretti mi dey? Yok dey. Üzüm dey Allah ilçesi dey. Min köp oyladım dey anın turunda dey. Manardan da cemaat zorrak baxit bolu mümkün mi? Yok mu? Ana o zirek malay. Akıllı malay. Zirek malay. Hem nerse deyip eyter şu vakitte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yarar buldu, nek sin etkençe bulur, sin minin bile bulursun deyip eytemi? Yok, cemaat bik algısıtıp bu malayını bik artık azındırmıydı. Mındi eybirinin boşkağına kilmegenligini eyte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Boşkağına tügüldü. Sin eytkenni dey, sin eytkenni dey. İşlerge dey, tırışırmın dey. Nerse deyip eyte, ağinni mina buluş dey, ağinni ala nefsike bi kesrati sucud. Mina buluş dey, bu planını tırmışka aşırıga dey. Buluş, mina buluş. Neşi gittirip, bir köp secdeler kıldı anın için dey. Bir köp secdeler kıl. Yani namazlar oku. 5 vakit farz namazlardan tış, tağın oku başka namazlarını, tünge namazlarını, duha namazlarını, vitir namazlarını, hem başka namazlarını, yani nefil namazlarını istep okudu. Yani secde Allah Teala'ga en katı yakın aytatırgan eyber ikenligini eyte. Bu cemaat namaz okumavçılarga bik zor bir kiseti.
Әле бу малай намаз укучы булуга карамастан, минем белән бергә булырга телисең икән, бигрәк тә җәннәттә сәҗдәләреңне күбәйт. Миңа булыш бу планны тормышка ашырырга. Бу максатка ирештергә миңа булыш ди. Галя нәфсикә, үзеңне буйсындыр, нәфесеңне. Бик күп сәҗдәләр кыл. Ягъни бик күп намазлар укы ди. 5 вакыт намазлардан кала. Тагын күп намазлар укы, нәфил намазлар укы. 5 вакыт намазның сөннәтләрен укы, алар да нәфил. Ягъни аларны укы, башкаларны укы ди. Булай гына түгел. Намаз укымаучылар җәмәгать белергә тиеш. Менә кешенең иң хөрмәтле урыны кайда? Иң хөрмәтле урыны аның башы һәм аның маңгае менә монда. Менә күз, анда кирәкле органнар. Күз, анда тел, анда колак, иң хөрмәтле урыны. Менә җәмәгать шушы иң хөрмәтле урынын ул сәҗдәгә куярга тиеш. Җиргә, башын сәҗдәгә куярга тиеш. Шушы кешене Аллаһ Тәгалә ярата. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, миңа ди буйсын ди. Миңа итагать ит һәм шушы сәҗдәләрне күп кыл. Сәҗдәләрне күп кыл. Һәм шушы син әйткәнгә ирешер өчен ди. Пәйгамбәрбез белән бергә булыр өчен. Җәмәгать бер караганда бу җиңел дә, ләкин шулай ук тырышу таләп итә торган әйбер. Нәрсә эшләргә кирәк аның өчен? Әгәр берәү Аллаһка һәм аның пәйгамбәренә буйсынса ди, аның пәйгамбәренә буйсынса, димәк, буйсыну булырга тиешле, пәйгамбәребезгә буйсыну булырга тиешле. Күп кеше сүзләре белән лаф оралар, менә пәйгамбәребезне яратырга кирәк, син пәйгамбәребезне син яратмыйсың. Пәйгамбәребезне ярату, җәмәгать, пәйгамбәребезне ярату аның сөннәтен үтәү белән бәйле. Аның сөннәтен үтәү. Аның артыннан бару белән бәйле. Һәм икенче җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче кисса. Бер бәдәви янына тукты, бедуин инде, чүлдә яши торган гарәп. Ул гарәп Пәйгамбәребезне хөрмәт итә, үзе ярлы булса да, ни бары белән кунак итә. Шул киткән вакытында Пәйгамбәребез анарга әйтә, син безнең яныбызга кил әле ди, Мәдинәгә ди. Бер җаең чыкса ди, кил ди безнең яныбызга. Һәм мин синең теләгеңне үтәрмен ди. Сорарсың бер нәрсә. Бик каты фәкыйрлеккә төшкәч, ул булай да фәкыйр, бик каты фәкыйрлеккә төшкәч, мохтаҗлыкка төшкәч, килә Мәдинәгә һәм Пәйгамбәребез янына килә дә сорый. Шулай дип әйткән идең, Аллаһ илчесе, мин сорарга килдем ди. Сорарга килдем ди. Сора ди, Пәйгамбәребез әйтә. Миңа ди дия кирәк иде ди. Атланып ирегә, савып сөтен эчәргә, ягъни дөньялыкта файдаланырга. Пәйгамбәребезнең шушында кәефе төшә. Чөнки бу дөньяны сорады. Хакы да бар, сорарга. Хакы да бар. Бөтенебезгә дөньяның малы кирәк. Бербездә юк, миңа кирәкми дип әйтә алмый. Ләкин ул башка нәрсәне сорар дип уйлаган җәмәгать Пәйгамбәребез. Нишләп сезнең ди кешегез җитми ди? Шушы вакытта әйтә, нишләп сезнең кешегез җитми элеккеге вакытта яшәгән Бәни Исраил, Якуб пәйгамбәрнең балалары инде, яһүдләр, еврейлар. Шушы вакытта яшәгән кешеләр арасында ди бер карчык бар иде ди. Бер карчык булган ди. Шул карчык хәтле дә сорый белмисез ди миннән ди. Шул карчык хәтле дә ди, кешегез җитми ди эшләргә ди. Шул вакытта сахабалар әйтәләр, без ул карчык хакында кыссаны белмибез. Аллаһ илчесе безгә сөйлә дигәч, пәйгамбәребез сөйли. Йосуф пәйгамбәр Мисырда яшәгәндә Бәни Исраилгә әйткән булган, яһүдләргә. Мисырдан чыккан вакытта алар бит инде Фиргавынның зулымыннан, явызлыгыннан качып китәләр яһүдләр. 12 кабилә, 12 племе. Шул вакытта чыгып киткән вакытта ди васият әйтә Йосуф пәйгамбәр. Мине ди кабремнән алып ди, казып алып ди, мине үзегез белән алып китегез. Һәм үзегез барып урнашкан җирдә яңадан күмерсез ди. Дип әйтеп калдырган. Йосуф алейхиссалам. Һәм шул вакытта Муса алейхиссалам Бәни Исраил белән
yolga çıkıp gitkeç, Египеттен, Мисырдан çıkıp giteler, hem adaşalar. Hem Musa peygamber ayta, ник adaştık iken biz dip sıragaç, galimler ayteler, bizge, mine isi bizge düştü, Yusuf peygamber vasiyet aytip kaldırgan bulgan, eğer de çıga kalsagız Misırdan, meni üzügüz bilen algız kabrimden, dip aytgan idi. Lekin bir kim de bilmey kabri koy ekenlikni. Şol vakıtta birse ayta, mında bir karçık var, şol karçık bile onun kabrinin koy ekenligini. Alıp keligiz eli dey. Şol karçıkni alıp kelgeç, bizge Yusuf peygamberinin kabrini körset eli dey. Yok dey, aytmayım dey, bir şart bilen gine aytem dey. Menim şartımni kabul etsegiz gine dey, etsen gine dey. Musa peygamberge ayta. Nindi şart? Allah'tan sıra dey, senin bilen birge cennette bulsam gına dey. Karçık ayta cemaat. Senin bilen birge, Musa peygamberge ayta. Senin bilen birge cennette bulganıma garantiyi bir sengine dey, aytemdi koy ekenliginde. Musa peygamberin hatırı kola, koralın indi zoray bir sıray. Allah Teala vahiy kıla şu vakitte, ey Musa, rizalaş, ol senin bilen birge cennette bulur. Şuşa karçıkka şolay deyip etkeç, vaqdesini algaç, eydegiz körsetem deyip kabrini körsete, bula bir suluk, bir kül, balotır şekilli, mine şuşunun suun alıgız, suun boşatıgız dey. Suun boşatıp bitirelerde, hem şuşundan kazıgız dey. Kazıylarda Yusuf aleyhisselam'nın gövdesini çıgaralar. Hem onu küterip alıp giteler. Ol yol boyu yaktırtıp bara şuşu. Şuşu gövdeni Yusuf aleyhisselam'nın peygamberinin gövdesi bir cemaat. Şuşu yolunu yaktırtıp bara. Barıp jitkinçige hatlı. Bu cemaat sahih bulan hadis. Mine cemaat bu korçuk, yani zirek bulgan korçuk. Bik ılı yaşta, bik kartaygan bolsa da nesesiri senin bile birge bolunu tilimdi. Peygamber bilen birge bolunu. Cemaat biz Muhammed ümmeti sallallahu aleyhi ve sellem biz in hayırlı bulgan Allah Teala Kur'an'da aytgan şeytem biz özümüz hukm çıgarmıyız. Hayra ummetin kuntum hayra ummetin. Siz in hayırlı ümmetti. In hayırlı ümmet, in yaxşısı. Niçin? Çünkü biz peygamberimizin ümmeti. Elhamdülillah kildik cuma namazına. Kile biz başka namazlarga. Gıybedet kılabız, zikir tesbih aytabız, peygamberimizge salavat aytabız, sadakalar berabız, haclarga barabız, kurbanlar çalabız, hem başkalar. Biz Muhammed ümmeti. Cemaat bizning maksatımız bularga tiyişli nindi maksat. Onun bile birge cennette bolu. Onun bile birge cennette bolu. Hem onun bile birge cennette bolur için nerseşlerge ekenlige bilgili. Onu yaratırga gerek. Şu sahabege, yüzleri sargaygan sahabege etken şekilli. Enes İbn Malik eyte, şunu işittim dedi, şunun kaderdi, kata şatlandık dedi, biten Allah şatlanganabız bulmadı dedi. Eğer de bir kişi yarata iken birevini, şu onun bile birge bulur cennette dedi. Yani Allah rizalığı için yaratı. Yaratkan kişinin işli, yaratkan kişi onun artından iyere. Şuna göre cemaat, her barçalarımızga da Allah subhanahu ve teala şu ayetlerge binaen, yani nigizlenip, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerine nigizlenip, şu silingen kıssalardan, şu hadislerden, sahih bulan hadislerden gıybretler alıp, imanlarımızın kuvvetlerge, Peygamberimizini yaratırga, yüzümüzge koraganda, eti enilerimizge koraganda, tuğanlarımızga, hatınlarımızga, balalarımızga koraganda da artıgırak yaratıp, şulay bulgandagına küçlü iman bula. Hem şol vakitte cemaat, indi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin süyüklü ümmeti bulup, anın sünneti bilen ol iretkençe amel kılıp, dinini tutup yaşarge, Rabbimiz Allah subhanahu ve teala barımızga da nasip etseydi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم السميع